Спорт ярышлары башланыр алдыннан идарәнең элеккеге җитәкчесе Хәлил Сәлаховның якты истәлеге бер минутлык тынлык белән искә алынды. Аннан бәйрәм чарасында катнашучы кунаклар автотранспортчыларга һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан котлау сүзләре җиткерде. Хочу поблагодарить вас за ваш профессионализм. Мин сезгә һөнәрмәнлегегез, хезмәтегез өчен рәхмәтле. Киләчәктә дә сезнең һөнәрмәнлегегез, тырыш хезмәтегез нәтиҗәсендә алга куелган бурычларны, заказларны үтәрбез дип ышанам. Шулай ук бүгенге бәйрәм белән барлык ветераннарны, лаеклы ялда булучыларны, бүгенге көндә хезмәт куючыларны котлыйм. Сезгә исәнлек, эшегездә уңышлар телим. Все поставленные задачи вы на сегодняшний день выполняете. Бүгенге көндә сез куелган барлык бурычларны да үтәп киләсез. Алга куелган планнарны да үз вакытында үтисез. Мин сезне үз исемемнән, район җитәкчелеге исеменнән һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. С днем автомобильного транспорта! Мы действительно являемся самыми основными заказчиками. У нас. Безнең идарә төп заказчы булып тора. Безнең сезгә карата бернинди дә дәгъвабыз юк. Сез үз эшегезне җиренә җиткереп башкарасыз. Һөнәри бәйрәмегез уңаеннан эшегездә зур уңышлар, исәнлек, юлларыгызның сикәлтәсез булуын телисе килә. Бәйрәм чарасында идарәнең иң-иңнәре билгеләнде. Бүгенге көндә УТТда 600 дән артык кеше эшли. Арада идарәдә озак еллар хезмәт куючылар да шактый. Машинист-бульдозерчы Вячеслав Тайбулатов, Николай Барабашкин шундыйлардан. Бәйрәмдә аларга Татарстан Республикасы Транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының Мактау һәм Рәхмәт кәгазьләре бирелде. Мондый зур уңышка ирешүнең сәбәбен алдынгылар хезмәтне яратып, үз техникаларын хуҗаларча карап торганнан күрә. Мин УТТда 1980 нче елдан бирле эшлим. Беренче оешкан көннән алып бүгенге көнгә кадәр. Алга таба да тырышып эшләрбез диеп уйлыйм. Безнең хезмәтне бәяләгәннәре өчен җитәкчелеккә рәхмәт әйтәсе килә. Сейчас и современные техника уже более-менее новые, и гаражи есть. Мы начинали. Хәзер заманча техникалар, гаражлар да яңа. Без башлап эшләп киткәндә гаражлар да юк иде. Без урамда эшне башладык. Ремонтны да урамда ясый идек. Хәзер хәл бөтенләй башкача. Һәркайда чисталык, тәртип. Кешенең хезмәте үзеннән тора. Әгәр дә зур теләк белән эшкә киләсең икән, техникаң да эшли, машинаңны карап торсаң, ул һәрвакыт төзек була. Бәйрәм чарасында идарәнең алтмышка якын кешесе бүләкләнде. Дүртенче автоколонна машина йөртүчесе Якуб Абраровның фотосурәте Татспецтранспорт идарәче компания җәмгыятенең Мактау тактасына куелачак. Нурлат УТПсының Мактау тактасын үз һөнәренең остасы булган 14 кешенең фотосурәтләре бизиячәк. Кем нинди ярышта катнаша ала, шул үзләрен күрсәтергә тиешләр инде. Шуның өчен без анасы шул нидән отбираем инде яхшыларны, которые призеры для участия на спартакиада управляющей компании Татспецтранспорта. Эшләгән кешенең ялы да булырга тиеш. Эшләгән кеше үз-үзен күрсәтергә тиеш, ничек эшли, ничек ял итә. Вот шуның өчен шундый бәйрәмнәр без ясыйбыз да. Бу көнне беркем дә игътибарсыз читтә калмады, сигез кешегә Нурлат УТТсы җитәкчелеге рәхмәте белдерелде, 20 кешегә Мактау кәгазе бирелде. Бәйрәмдә быел Семипалатинскта Сабан туе үткәрүдә зур активлык күрсәткән автотранспортчыларны да бүләкләделәр. Була, авыр вакытлары да була, җиңел вакытлары да. Кыш көннәрендә салкыннарда эшлисең, кая чыгып китәсең, төннәрен дә эшләргә туры килә. Яшьләр килә, яшьләр килсен ие шул. Күбрәк яшьләр килә хәзер, картларны бит алмаштырырга, барыбер шул техникада эшләргә, кая барсыннар алар. Төнчәли. Бөтенесе укып, начальство булып бетәлми. Шулай булыштыр. Килсеннәр ие. Киләләр болай да яшьләр, эшлиләр. Һөнәри бәйрәм уңаеннан уздырылган спорт ярышларында 200 гә якын кеше катнашты. Зур залда волейбол уенын яратучылар ярышты. Уеннар автоколонналар арасында үткәрелде. Тракторчылар һәм машина йөртүчеләр арасында ярышлар аеруча кискен барды. Нәтиҗәдә беренче урынны беренче автоколонна машина йөртүчеләре яулады. Икенче урынга өченче автоколонна автотранспортчылары чыкты. Өченче урынны дүртенче колонна волейболчылары алды. Ярышларда теннис, шашка, шахмат уенын яратучылар да үзара көч сынашты. Бәйрәм ял көненә карамастан, машина йөртүчеләр юлда. Машина йөртүче Илшат Шәкүровка өч көн дәвамында юлда булырга туры килгән. Шуңа да мондый спорт ярышлары ял итү өчен бик әһәмиятле, ди Илшат. Гел юлда, гел теге авыр эштә дигән кебек. Бүген менә күңел иттереп ял иттек. Бәйрәм чарасына гаиләләре белән килүчеләр дә шактый иде. Биредә рәхәтләнеп концерт карарга да мөмкин булды, чәй эчү дә оештырылган иде. Ахырда иң кызыклы күренеш аркан тартышу булды. Ул автоколонналар арасында үткәрелде. Беренче урынны, дүртенче, икенче урынны, өченче, өченче урынны беренче автоколонна яулады. Җиңүчеләргә мактау кәгазьләре, акчалата премия бирелде.